Бәйгенең муниципаль этабы быел беренче тапкыр зур залда архив бүлеге белән берлектә оештырылды. Жюри районыбызда яшәүче 3 үрнәк гаиләнең чыгышларын 2 төрле бирим буенча бәяләде. Biz tarixta izlibіз degan konkursda eng yosh oila olarak qatnashamiz. Ham endi bu konkursda milliy rizqlarni taqdim etdik. Ham kichkinagina teatrlashtirilgan ko'rinishni ko'rsatashakmiz. Birinchi birimdə гаилә буыннан буынга тапшыручы milli һәм үзенчәлекле ризыклардан әзерләнгән күргәзмәләрен яклады. Икенче өлештә командалар "Таныш булыгыз, минем гаиләм, минем буын" исемле визит карточкасы тәкъдим иттеләр. Презентация бию, җыр, театральләштерелгән күренешләр рәвешендә барды. Без бу конкурска инде иң беренче чиракта оныклар белән балалар белән әзерләнеп килдек. Һәм бу конкурстан әллә ни зур уңышлар өмет итмибез. Минем максатым инде балаларга менә шушы үзебезнең нәселнең тарихын өйрәтү һәм алга таба аны саклауны, аның белән горурлануны төшендереп калдыру. Гаиләләр берничә буынны үз эченә алган, сандык төпләрендә сакланучы ядкәрләр, кызыклы фактлар турында язмача мәгълүматлар белән баетылган шәҗәрәләр әзерләгәннәр. Гаилә командалары үзенчәлекле итеп үз нәсел тарихы белән таныштырды. Һәрберсе үзенең гореф-гадәтләргә тугры, иҗади күнекмәләргә бай булуын күрсәтте. Безнең шәҗәрәбез инде Рәҗәп бабайның ерак-ераклардан килгән тамырлары безгә ялгана. Шул шәҗәрәне якларга дип килдек. Безнең анда 9 буын чагыла. Инде милли ризыклар да алып килдек үзебезнең нәселебезгә, гаиләбезгә хас булган чәкчәге, казы, тәрикмәге, шушмагы барысы да. Гомуми педагогик стажы 446 елга җыелучы фидакар мөгаллимнәр династиясе вәкиле булган Хәбибуллиннар гаиләсе чыгышына кемнәр генә сокланмагандыр. Җырга моңга бай, милли йолаларны саклап яшәүче сәнгатькәр гаиләсе булган Шакировлар үзенчәлекле биюләре белән истә калды. Яббаровлар гаиләсе фестивальдә иң яшь гаилә буларак катнашты. Алар да буыннар чылбырының ныклыгын тәэмин итеп, традицияләрне түкми-чәчми киләчәк буыннарга тапшырып килүче күркәм гаилә булып тамашачылар күңеленә кирип калды. Без әти белән әнигә рәхмәтле. Безне укытучылар һөнәренә бездә мәхәббәт тәрбияләге алганнар алар. Һәм без барыбыз да шушы һөнәргә үзебезнең теләк белән бер кемдә мәҗбүри итмичә килдек. Барыбыз да бик яратып эшлибез. Һәм бездә инде яшьләр дә бар, шушы безнең эшне дәвам итүче оныклар, хәтта оныкчыклар шушы педагогик юнәлешне сайлыйлар. Шәҗәрә фестиваленең муниципаль этап җиңүчесе итеп Мөслимнән Эльвира Хәбибуллина гаиләсе билгеләнде. Досайдан Миләүшә һәм Рәфил Шакировлар икенче, Мәтрәйдән Фәридә һәм Илмир Яббаровлар гаиләсе 3нче урынга чыкты. Беренче урынга чыккан гаиләгә 10 мең, икенче һәм 3нче урынга 5 мең сум күләмендә акчалы бүләк һәм дипломнар бирелде. Бәйге булгач, фестиваль булгач, монда җиңүчеләре була. Һәм біз инде бүгенге шушы фестивалебездә Хәбибуллиннар гаиләсе беренче урынны яулады. Һәм республика конкурсына безнең зона этаплары була. 5 апрель көнне ул чирмешәндә иде. Без инде шушы Хәбибуллинар гаиләсе белән районыбызның данын күрсәтергә барга әзерләнәчәкбез. Әби бабаларыбызны белү алар рухына дуга кылу өчен дә кирәк. Нәсел шәҗәрәсен төзегәндә туган авыл тарихы турында да кызыклы мәгълүматлар туплана. Буыннар чылбырын өзмичә, һәрберебез үз нәселләребезнең дәвамчысы булса иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.